Сәлам, дусларым. Бүген мин сезгә бер көймә турында әкият сөйлим. Яшәгән ди булган ди Гәрәй исемле көймә. Аның әле апасы һәм абыйсы да булган. Гәрәй йөзәргә өйрәнеп кенә килә икән. Шуңа да аны әтисе белән әнисе үзләре белән зур сулыкларга алмаганнар. Янәшәдәге кечкенә генә күлләрдә йөзгән ул. Абыйсы белән апасының ярыша йөзгәнен кырыйдан кызыгып карап кына торган ул. Алар кебек зур елгаларда йөзәргә хыялланган. Әнисе аны юк өчен борчылма улым. Вакыты җиткәч барысына да өлгерерсең дип тынычландырган. Тик Гәрәйнең теләге шуның кадәр көчле булган ди. Бер көнне берәү дә күрмәгәндә ул елгага килгән. Тирә-як тып-тын ди. Гәрәй елгага кереп киткән. Үзенең йөзә алуына ул шатланган. Ниһаять, мин елгада. Бу турыда тизрәк кайтып, әтисе белән әнисенә, апасы һәм абыйсына сөйлисе килә аның. Гәрәйнең шулай дип уйлап бетерүе генә була. Көчле җил чыга. Җил көймәне очыртып әллә кайларга алып кереп китә. Һай, нигә әниемнең сүзләрен тыңламадым икән? Мондый хәл буласын белгән булсам, елгага кермәгән булыр идем. Тик эш үткәч үкенүдә ни файда? Гәрәй кычкырып еларга тотына. Бу хәлләрне күреп торган очкычлар тиз арада коткаручыларга хәбәр салалар. Алар көймәне коткаралар. Аны әти-әнисенә алып кайтып бирәләр. Бу вакыйгадан соң Гәрәй бөтен эшне дә өлкәннәрдән рөхсәт сорап кына башкарган ди. Суда исән имин булыр өчен бик күп тәҗрибә кирәк икәнен аңлый. Әйдә, киттек, Гәрәй, Казансу елгасы буйлап сәяхәт итеп кайтыйк әле. Киттек, Рамай.